Тапшырудан алда зур Ширкли авылыннан килгән Кытлау хатын укып китәчәкмен. Үзләренең сыйныф җитәкчеләре Мавлютова Сания Фәрит кызын 4нче сыйныф укучылары һәм әти-әниләре котлап иң җылы теләкләрен җиткерергә ашыгалар. Һәрбер кеше үзенең баласын мәктәпкә илткәндә, әлбәттә, дулкынлану һәм борчылу хисе дә татый. Балам укый алырмы, мәктәпне яратырмы дип борчыла. Без дә 3 ел элек нәкъ шушылай уйлап үз балаларыбызны беренче тапкыр мәктәп бусагасыннан кертеп җибәрдек. Ягымлы карашы, нурлы йөзе белән аларны яраткан укытучы апалары Сания Фәритовна каршы алды. Белем иленә балалар да без дә сизмичә кереп киттек. Аның аңлаучан күңеле бик тиз бар баланы да үз итте. Балалар да аңа тартылып инде 3нче сыйныфны тәмамлаганын тоймый калдык. Алла теләсә, быел 4нче сыйныфка керәчәкбез. Сания Фәритовна бар яктан да үрнәк кеше. Авылда матур гаиләсенең учагын саклаучы, балаларына кадерле әни, тормыш иптәшенә яраткан хатын, оныкларына сөекле әбекәй булып та яши ала. Аны белмәгән һәм хөрмәт итмәгән авылда кеше дә юктыр. Бар гомерегезне, көчегезне балалар укытуга багышлаган гүзәл зат буларак, эшкерсез, ихлас, ягымлы булуыгыз белән балалар күңелен яуладыгыз. Жан таләбе белән сайлаган хезмәтегезне гомер буе яратып, җиренә җиткереп башкарасыз. Төгәллектә, гаделлектә, сабырлыкта сезгә тиңнәр юк. Киләчәктә дә һәр туар көнгә шатланып, хезмәт уңышларына ирешергә, тормыштан тәм табып куанып яшәргә язсын. Гел шундый яшь күңелле, тормыш сөючән, сабыр, мәрхәмәтле йөрәкле булыгыз, ару-талуны белмәгез. Йөрәгегез бүгенгедәй ашкынулы, өметле, хыялларга бай булсын. Алдагы көннәрегездә дә сау-сәламәт булып, тормыш иптәшегез белән тигез гомер итәргә, бала оныкларыгызның шатлыкларына сөенеп яшәргә язсын. Гомеремнең тәүге язларыннан әткәм-әнкәм белән янәшә, берәү яши һаман күңелемдә, үткәннәрдән кайтып эндәшә. Хәтеремдә курка-курка гына сыйныфыма килеп кергәнем. Хәтеремдә шул чак беренче канат якты йөзен аның күргәнем. Дәреслекне ачкач аптыравым, нәүмизләнеп каушап калуым. Хәтеремдә аның әкрен генә иңнәремә кулын салуы. Ул өйрәтте каләм тотарга һәм тәүге сызыкларны сызарга. Ул өйрәтте хәрефләрне теркәп ижекләрдән сүзләр язарга. Күзәтте ул һаман гомерем юлын. Ялгышларым булса төзәтте. Хезмәт яратырга, туган җиргә, тугрылыкка мине өйрәтте. Кыенлыклар килсә, әле дә ул бирешмә дип гүя эндәшә. Күңелемдә шулай гомерем буе укытучым килә янәшә. Тормыш юлыгыз һәр чак балкып торсын. Ягымлы, шат булсын күңелегез. Озын гомер, бәхет, шатлык белән бер кайгысыз үтсен гомерегез. Зур бәхетләр юлдаш булсын сезгә. Көннәрегезне шатлык бизәсен. Сәламәтлек, ярты бәхет диләр. Шушы бәхет шикләп бетмәсен. Хөрмәтле Сания Фәритовна, матур юбилеегыз мөбарәк булсын. Укучы балаларыгыз һәм әти-әниләре юллаган күркәм җырны да сезнең өчен яңгыратабыз. Кабул итеп алыгыз. Akkan bağım suday, ömürler uzup bara. Var mı iken şu yaşlıkını tuktatırga bir şara. Aşıkma vakit, aşıkma, yaş ömürünü kovmasın. Saatleri minutlarga, minutu sekundati. Yaşlık diyen üzgünlüğü biz kadrin bilip kalır. Faydaga ütken ömrünü sonuna sanat varır. Aşıkma vakit, aşıkma, yaş ömrünü kovmasın. Saatleri minutlarga, minutu sekundati.
Ömrünün bir sekundida Soyaga o'tmas uchun Qarashik yoshligi bizda Qizg'anli butun kuchini Oshiqma vaqt, oshiqma Yoshlig'ingni qovmasin Soatlari minutlarga Minuti sekundga Minuti sekundga